Укытучы һөнәре дөньяда иң мөһим һөнәрләрнең берсе. Ул кешедән тулысынча балалар тәрбияләүгә бирелүне таләп итә. Минзәлә шәһәренең беренче санлы мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты укытучысы Луиза Османова нәкъ менә шым педагогларның берсе. Тулырак мәгълүмат Илсияр Хәйретдинова репортажында. Османова Луиза Кыям кызы кебек укытучылар белән очрашуны язмыш бүләге дип әйтергә була. Аның гадилеге балалары белән аралашу сөйләгәндә елмаеп сөйләү укучыларны үзенә тартып тора. Я с полной уверенностью могу сказать, что Луиза Кыямовна – это учитель от Бога. В ее сердце всегда найдется место для каждого ученика. Она строгая, но в то же время спокойная и справедливая. Читтән караганда ул бер кайчанда боекмый торган кешегә укытучы эше ничек җиңел бирелүенә гаҗәпләнәсе генә кала. Ул үзенең 26 ел гомерен киләчәк буынын тәрбияләргә багышлаган. Шуларның 18 елы беренче мәктәптә татар телен һәм әдәбиятын укыта. Аның дәресләрен дә игътибар белән тыңлыйлар. Укучыларга бирелгән белемнәре дә ныклы. Ул һәрбер укучының күңеленә керә ала. Ул һәрвакыт үз белемен арттыру өстендә эшли. Татар телен урыс балаларына укыта башлаган чорда 6 ел район методик берләшмә җитәкчесе булды. Хәзерге вакытта укытучы нинди булырга тиеш соң ул? Укытучыга бик зур таләпләр инде. Чөнки балалар белән эшләү бик авыр, кешелекле дә булырга тиеш, таләпчән дә булырга тиеш укытучы. Балаларның бөтен мөмкинлекләрен балаларның аңлый торган булырга тиеш укытучы. Аның балаларның үзен генә түгел, аның гаиләсен дә белергә тиеш укытучы. Инде без аны якын килү дибез, һәр бала белән якын килеп эшләгәндә генә уңай нәтиҗәләргә эрешеп була. Бәлки укучылар арасында да аның авыр хезмәтен дәвам итәргә теләүчеләр табылыр. Ул вакытта укытучыга икеләтә күңелле. Илсияр Хәйретдинова, Алмас Абзалов, Минзәлә телевидениесе өчен.